Хайырлы көн, дуслар. Сөйли торгач туктап бетеп булмады да, безнең Казан кирмәненә һәм аның тирәсенә сәфәребез икенче чыгарылышка да җитәрлек булды бит әле. Беренче чыгарылышта булган темалар хәзер фонда күренеп тора. Аларны инде беренче өлешкә кереп карарсыз. Хәзер без җайлап кына Казан кирмәненнән чыгып барабыз. Менә шушы урам, дөресрәге шушы тыкрык турында, чөнки русча ул проезд дип атала. Әйтеп үтәсем килә. Ул Шейнтман проезды, Шейнтман тыкрыгы дип тәрҗемә итим инде. Атала Яков, ялгышмасам, Шейнтман дигән гражданнар сугышы каһарманы булган. Ул 1918 елда Казанны ак чехлардан саклаган вакытта менә шушы оборонаны дип әйтик инде, хәрби мәсьәләләрне җитәкләгән кеше. Шул сәбәпле менә шушындый матур урамга аның исеме бирелә. Әлбәттә, бер сүзем дә юк. Шейнтман да тарихта калырга тиештер, ләкин минем шәхси фикерем буенча бу тыкрыкка, бу урамга күптән Минтимер Шәймиев исемен бирергә кирәктер. Андый булганда безнең тарихыбыз тагын да актуальләшәчәк һәм тарих белән бүгенгеләре һәм аның инде бик теге матур сәхифәләре бәйләнәчәк һәм түгәрәкләнәчәк дип уйлап торам. Бәлкем колак сарылырлар һәм бу мәсьәлә күтәрелер дип тә өметләнәм әле. Шулай итеп, без хәзер Казан кирмәненнән чыгачакбыз. Кирмән ишендә генә түгел, аның тирәсендә дә бик кызыклы музейлар бар. Хәзер без аның берсенә юл тотабыз. Киттек. Чыгып барышлый гына искә төште, бүтән кешегә дә таныш, бүтән открыткаларда күренә торган Спас манарасы бар бит инде безнең. Дөрес, ул хәзер бераз гына реставрация өчен капланып куелган, шулай да. Спас манарасы тик торганнан гына монда урнашмаган, ул ширкәүнең бер өлеше булып тора. Спас нерукотворный дигән тәре исеме белән йөртелә ул Спас манарасы дип. Ул капка буларак хезмәт иткән. Аның бит ишен астыннан кирип йөреп була кирмән ишенә. Һәм шул капка өстендә менә шушы Спас нерукотворный дигән тәре тора. Тәре икона дип тәрҗемә ителә. Иван Грозныйның әләменә төшерелгән икона булып тора ул. Һәм инде риваятләргә ышансак, Казанны алганнан соң Иван Грозный нәкъ менә шушы ширкәү төзеләчәк урынга үзенең әләмен кадап куйган. Булды, Казанны алдым дигән сүзләр беләндер инде. Һәм шул сәбәпле нәкъ шул урынга менә шушы ширкәүне төзүдә башлыйлар. 16-нчы гасырдан ук төзү башлыйлар аны. Бу манараның да тарихы шул вакыттан ук башлана, ләкин Казан кирмәне кебек үк ул да бик күп тапкырлар үзгәртеп корыла һәм бу инде аның менә ахыргы кыяфәте. Казан шәһәре тарихы һәм Казан кирмәне турында сөйләшүебезне без шәһәр панорамасы дигән музейда дәвам итәчәкбез. Казан кирмәненнән 150-200 метр гына ераклыкта ул. Ни өчен шәһәр панорамасы дип аталганын хәзер аңларбыз, чөнки монда безгә ярдәм итәчәк бик кызыклы макетлар бар. 16-нчы гасыр макеты янында басып торабыз без. Казан шәһәре, Казан кирмәне һәм аның тирәсендәге бистәләре күрсәтелгән биредә. Бу макет нәрсәсе белән әһәмиятле безнең өчен? Анда менә бу кирмән урнашкан тауны күрергә мөмкин. Менә бу масштабта һәм шушы зурлыкта аның ни дәрәҗәдә биек икәнлеген шамаларга мөмкин. Ул чынлап бөтен нәрсә дип әйтим инде, география, топонимика кануннарына туры китереп, дөрес итеп үлчәп эшләнгән кыяфәте. Хәзер тирәсендә биналар күп булгач, ул бик тәбәнәк кенә шикелле, ләкин чынбарлыкта менә күрәсез, кирмәннең ни дәрәҗәдә табигать тарафыннан да сакланган булуын шушыннан бик яхшы шамаларга мөмкин. Бу макетка беркетелгән фильм да бар һәм анда кирмән үсешен бик яхшы күз алларга мөмкин. Аңа да күз салып китәрбез. Бу макет ул күпкә зуррак итеп эшләнгән, чөнки ул 18-нче гасырга караган Казанны тасвирлый. Монда инде шәһәрнең ни дәрәҗәдә җәелгәнлеген күрә алабыз. Аннан соң аның таш кирмән булган өлешендә шамалый алабыз. Кирмән дигәч тә ул бит әле теге таштан эшләнгән диварлар белән генә чикләнгән дигән сүз түгел. Шуңа күрә игътибар итсәгез, аның менә бу зуррак периметрында элеккедән калган һәм инде бу 18-нче гасырда җимерегрәк хәлдә булган, чөнки инде аларның кирәге калмый ул кадәр агач диварларны да шамаларга мөмкин. Бу макетка шулай ук беркетелгән контент бар һәм ул 18-нче гасырда булган зур вакыйгаларны әйтик, Әби патшаның Казанга килү вакыйгаларын, Петр патшаның килгән шурларын һәм Емельян Пугачев җитәкләгән күтәрелеш вакыйгаларын да тасвирлый. Бу әле музейның бер залын гына күрдек без шушы макетлар белән. 2017 елда ачылды әлеге музей, бик иштәлекле. Һәм шунысын әйтергә кирәк, менә быел Европада узган халыкара конкурста 1000 еллык Казан тарихы дигән менә шушы экраннарда күрсәтелгән контент дип әйтик инде. Фильм Венгриядә бронза медаль белән бүләкләнде. Ягъни бу безнең тарих, татар халкы тарихы, аның менә шушындый кирмәннәре, Казан шәһәре тарихы дөнья күләм мәйданда да актуаль һәм кызыксындыра торган тарих булып калуын күрсәтә.
Бу ике макеттың вакытлары бит инде чорлары төрлерәк. Берсе 10 гасырдан 16 гасырга кадәр бара да, шуннан кинәт кенә 18 гасырга сикергән кебек булабыз. Ләкин хикмәт шунда, әлеге макет шулай 18 гасырда барган бик зур вакыйгаларга багышланган әйткәнемчә. Һәм аларның берсе Емельян Пугачевның баш күтәрүе. Ул баш күтәрү бастырылгач, ул Казан кирмәнен ала алмагач, бөтен Казан барбер дә янганда кала, янгын чорнап ала. Шул сәбәпле бик күп биналарга, бик күп өлешләренә зыян килә аның. Һәм менә шуннан соң, шушы 18 гасырдан башлана инде Казанны регуляр план буенча төзү, ягъни менә шул вакытта барлыкка килә хәзерге кыяфәтләре безнең урамнарның, туры төс урамнар барысы да.